Әйе, хәзерге нәфис ұсталары сәхнәдә юмор укыйбыз инде, кеше көлдерәбез. Ләкин менә берәрсеннән сорасагыз, Тукайның берәр шигырын укыгыз әле дип. Әлбәттә белмиләр. Ә миңа Тукай бик якын. Чөнки минем яшәешем Яшел Үзән районының Бәчек авылында Габдулла Тукайның сөекле апасы Биби Саҗида апа күмелгән. Ул безнең авылда яшәде. Шуңа күрә Тукай ул миңа шагыйрь буларак та, гомумән апалары безнең авылда күмелгән буларак та ул бик якын. Менә сез миңа кинәт кенә урамда мине туктатып, Тукайның берәр шигырен укымассызмы дидегез. Укыйм әлбәттә. Габдулла Тукай Ана догасы. Менә кич зур авыл өстенә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен иләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты вә тәмле уйкуга талган. Урамда эрми этләр дә. Авыл үлгән, тавыштан юк. Авыл кырыенда бер өйдә фақат сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңелен арчып. Күтәргән кул догага ят итә ул шунда үз угылын. Ходаем ди, бәхетле булса иде газиз туган угылым. Тамадыр мискенемнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас.